Dostlar selam, bugün biz Danlı Saba rayonunun Ulu Şınar avlunda qonaqda. Biride yaşlarını küplep qala dep söyleyler. Bugün biz bunu öz gözlerimiz bilen görür üçün qaytdık. Şınar yaşları bayramlarda aktiv qatnaşalar, uram tuturup Saban toyuna birine jiyalar. Hazırgı günde kübüsü şəhərgə aşqınğanda Saba yaşları ne üçündür avulunu saylay. Bugün biz bunun sırrın birgelep aşıqlarбыз. Sizning bilen min Aygül Timir, İdil Yaşlar jurnalı hem min avulda qalan proyektinin yana çıgarılışı. Gittik. Dostlar, sizə sizmə bundağı məhəbbət avrusun. Bugün biz yaş ailədə qonaqda Fayaz hem Aniya Sadıkovlar. Hem en birinci şəraitdə sizin məhəbbət tarixiniz bilen tanışasınız kile. Siz bit indi bir ovuldan nişik işraşıp yürüy başladınız, hem nişik ailə qurarга buldunuz? Indi biz Aniya bilen kichkinədən bir-birimizni biləydik deb aytası kile. Çünkü ikimiz de şu avulda tuğup üsken, bir mektepte bilim algan, indi medeniyet dünyasında da birge oynaşaydık kichkine vaqtda oq. Mana konsertlar qoyup yürüydürüyük, indi ambarlarga baradırıyıq, basularga çıgıp jay günleri, fermada sıyır savuşlarga şoy konsertlar qoyup yürüydürüyük indi kichkine vaqtda. Indi bizning məhəbbət tarixi spektakl qoygan vaqtda başlanıp gitti. O indi 2020 yıllar. Biz özümüzün medeniyet üzerinde şolay spektakller koyadırıq. Şu vaqtda bizge anda yigit bilen kız rolün oynarga turu kildi. Belki şolay turu kilgendir de indi. Şundan sonra biz uçraşıp yürüy başladık. Şundan beri indi mine 2020 yıldan beri 4 yıl uçraşıp yürüdük. Şolay başlanıp gitti. Siz uzak yolundırıp yürüdün mü? Yolundırı bek uzak buldu demeseydim yine birer yıl deresi. Var bir-birimizni birge şimdi bir avulda bulgaç birge oynabız keş var avulda meni bilem, men de аны bilem. Var şu teatrga yürgende, indi spektakl oynaganda yoqunayıp gitkeş. Şundan birge bulduk indi. Sen bit ele Fayazны armiyadan da kütkensin. Şu spektakllarını okuyup bitirgeç, ol kış günü, jay günü gitti. Armiya saflarına indi. Men okurga gittim. Anları koytkaş uçraşıp beri başladık indi. Ныклап. Mine kiyevge çıqqandan soň yary Fayaz ol öz ýerinde qalay tüp negizde sen anda kilim bolup düşesin. Ogur buldymy kilim bolup düşürgesin bit ele bik ýeşdi. Ýok. Vallahi ogurlygyny sezmem. Bari məhəbbət birge bolganda indi, məhəbbət güçlü bolganda bir de ogurlykka sezilmem. Barısı Mine senin özüňden köprek bitinde yigitlerge qaraganda da kızlarning şäherge kitesi kile. Senin özüňden alay kitesin kilmedimi? Eýde Fayaz nişimiz awulda gittik şäherge demedimi? Ýok, mene bir tapgyrda menim alay dip etkenim bolmady. Çünki özüm de Kazanda okuganda otna ahyrı bolamy, otna başı bolamy, ortasında da goýup giteydim. Şäher meni özüne tartmady. Awulda kalasın kile. Fayaz mine senden soraýsy kile, ýeşlerge avulda nindidir köngül aşy şaralary barmy? Näse bilen şugullanýar ýeşler? Kiş bilen meselen? Egerde tilege bulgan, özüniň işlisi kelgen tilege bulgan ýeşlerge indi barlyk mümkinliklerden bar bizde. Medeni şaralara kelgende gün saýyn mine bizning klub aşyk. Anda indi ýeşler hayran jyla. Dürüsüňe aýtkanda mine tügerekler bar. Aparaturu külengende kim egerde jırlarga tilege bolsa indi jırly ala biýu tügerekleri bar indi. Şolay ýok klubda etem bit ýeşler köbrek kiş bilen jylalar indi tenis oýnaýlar, biljard oýnaýlar. Mana şolay ýok sportzalda men özüm tügerekler uzdurам basketbol tügeregi. Anda bik köp ýeşler mene ýaratyp kileler kiçkine ýeşden başlap indi. Egerde kızıksındırуу şaralары bulsa mine ýeşler üzeri kızıksınsa, alarga barlyk mümkinliklerden tudurulgan indi.
Бары тик теләкләре генә кирәк менә. Тагын бер сорау. Шыңар авылы егетләрен бик эшчән дип әйтәләр, кызларын бик шибәр дип әйтәләр. Монда әле тагын өйләнмәгән егетләр һәм кияүгә чыкмаган кызлар бармы? Әйе, дөрестән дә Шыңар авылында барлык яшьләр дә, олысы да, кечесе дә бик эшчән, тырыш халык. Кияүгә чыкмаган кызларыбыз да бик күп, өйләнмәгән егетләребез дә бар, яшь егетләребез. Ания шуның кадәр күп эшкә өлгерә, мин чынлап торып сокланам анарга. Менә Ания синнән сорыйсы килә, ничек син барсына да өлгерәсең һәм көн тәртибең синең ничегрәк? Иртә белән инде без эшкә төшәбез, ирем белән бергә. Ул да бит инде монда гына эшли. Бергә төшәбез һәм кичкә 4-кә хәтлек мин эштә булам. Аннан кайткач инде тиз генә ашарга әзерләгәч, аннары үз эшләремә керешәм, заказларга. Гадәттә төнгә хәтлек утырасың, но әлдә баягы яратып эшләсәң, барсына да өлгерәсең. Йокың да килми, эшлисең дә килә. Молодец. Безгә берәр лайфхак әйтерсең әле, яны серләрен ничек барсына да өлгереп була. Әйе. Акча? Әйе. Акча. Нәбәт? Аннары менә игътибар иттем, сезнең эш урыннарыгызның ишекләре ирең белән янәшә генә итәлем яңа шуны. Сез көндез эшләгәндә свиданиягә йөрисезме? Свиданиягә йөрмибез, ләкин ул давление үлчәтәм дип киреп чыккалый. Бу сәбәп кенә, дуслар, бу сәбәп кенә. Ул бик сәламәт иргә ашаган. Сәбәп табуы. Фаяз, синең укытучы булу теләге кайчан уянды? Син теләп укырга кирдеңме? Инде укытучы булу теләге миндә мәктәптә укыган вакытлардан ук бар иде дип әйтәсе килә. Чөнки минем әби белән бабаем да укытучылар. Алар бик көчле, бик хөрмәтле, шушы авылда хөрмәтле укытучылар булып эшләделәр инде. Инде аларны да күреп менә үрнәк аладырым. Шунлыктан минем укытучы булу теләге мәктәп елларыннан барлыкка килә башлады. Һәм инде 9-нчы сыйныфны тәмамлагач, мин шушы үзебезнең мәктәптә укыдым инде, Шыңар мәктәбендә. 9-нчы сыйныфны тәмамлап, Габдулла Тукай исемендәге Арча педагогия көллиятенә укырга керергә булдым. Инде минем бу фикеремне әти-әниләр дә барысы да хупладылар. Чөнки укып чыгып, үземнең профессия буенча эшлисем килде инде минем. Инде менә Аллаһка шөкер 4-нче ел үзебезнең менә үзем укыган мәктәпкә кайтып физкультура укытучысы булып укытам. Үземнең эшемне бик яратып башкарам инде. Чөнки укытучы шул балалар белән эшләү бит инде күбрәк. Әгәр дә балаларны үзеңә җәлеп итә алмасаң инде, балаларны чын күңелдән яратмасаң, мәктәптә эшләп булмас иде, эшләргә авыр булыр иде дигән фикердә инде мин үзем. Менә авыл мәктәбендә укытуның нинди тискәре яклары бар, бармалар гомумән? Тискәре яклары дигәндә аерып кына әйтә алмыйм инде. Һәрбер эшнең үзенең авырлыклары була инде, ул һәрбер өлкәдә дә теге аерып кына алай менә авыр шушы җире, минуслары бар дип әйтә алмыйм инде. Үземә бик ошый, әгәр дә вакытында үзеңә куелган эшләрне эшләп, документларыңны тутырып, үзеңнең эшеңне башкарсаң, күпкә җиңелрәк инде. Менә хәзер күпләр бит инде шәһәргә ашкынаймы, күпләр мәктәптә укытырга теләми. Менә син ул яшьләргә нәрсә дип әйтә алыр идең? Нинди киңәш бирер идең? Инде мин үзем кичкенәдән авылны яраттым. Авылда каласы килде. Кичкенә вакытта да шәһәргә баргач узаграк тора башласаң кайтасы килә башлыйдыр минем. Инде менә шуңа күрә дә минем укырга киткән вакытта да авылга якынрак буласы килде. Казанга бик барасы килмәде инде минем. Шуңа күрә мин Арчаны сайларга булдым. Инде Арчада укыганыма бер дә үкенмим. Чөнки бик яхшы укыту, бик яхшы тәрбия биреп чыгардылар анда. Инде мөмкинлек булган сайын, Арча бит инде безгә ярак түгел, мөмкинлек булган сайын мин авылга кайтып китү ягын карыйдыр инде менә. Кайбер көн сайын да буладыр инде ул. Шуңа күрә дә менә Арчаны тәмамлагач, армия сафларына барып кайтып, яңадан армиядан соң инде үз авылыма кайтып, менә шушы үзем укып чыккан мәктәптә укытуны
дәвам итәргә дигән фикергә килдем инде һәм бер дә үкенмим дип әйтәсе килә инде. Пояс әйтеремне тоташча әйткәндә, неужели бер тапкыр гына да шәһәргә китеп торасың килмәде? Дөресен генә әйткәндә, баштарак менә армиядан кайткач андый уй бар иде. Чөнки бит инде Казанда сөйләүләр буенча перспектива бар дип әйтәләр бит инде, үсәргә була, эш табу җиңелрәк дип инде, түләү дә икенче дип тә әйтәләр бит инде. Баштарак андый уйлар бар иде ул, тик ничектер менә авылда тору, авылның һавасы, авылның менә шушы ничек дип әйтим, Кешеләре, табигате, менә шуңа теге әйтәм бит кичкенәдән гашыйк. Шуңа күрә дә менә авылда калу теләге бик көчле булды инде. Ул бит инде әйтәм бит спорт ягыннан да менә концертлар, башка төрле өлкәләрдә үзеңне сынап карыйсың инде. Яшьләр белән җыеласың менә. Ул авылда барыбер икенче төрле атмосфера белән бара инде. Рәхәтрәк дип әйтәсе килә. Инде аның шәһәр белән чагыштырганда үзенең үзенчәлекләре бик күп инде. Менә шушы җавабыңнан чыгып тагын бер сорау бирим әле. Авылда акча эшләп буламы? Авылда бик рәхәтләнеп акча эшләп була. Инде үзеңнең төп эшеңнән тыш тагы өстәмә эшләр белән шөгыльләнә аласың. Мәсәлән, үз эшеңне булдыра аласың. Монда менә безнең авылда, район җирлегендә дип әйтик инде, андый күрсәтә торган менә кешеләр бар. Төп эштән башка инде, теге үзләренең эшләрен булдырып җибәрү белән эшләүчеләрдән бик күп инде. Кешенең үзеннән тора инде, үзеннән тора, теләк булу кирәк. Әгәр дә теләгең булса, бар нәрсәгә дә өлгереп була инде, эшләп була. Зарланырлык түгел. Мин нәрсә белән булыша алам? Инжирне 4-кә бүлә тора аласыз. Мин эшлеген сала торам. Ания, синең бит инде бу төп эштән кала. Эшләвеңә заказга тортлар һәм роллар әзерлисең. Моны ничек өйрәндең һәм кемнәр сатып ала, кемнәр өчен әзерлисең син? Электән инде мин кичкенә вакыттан әнидән күреп үскәнгәдер инде тортлар ясый иде минем әни. Тортларны 10-нчы сыйныфларда укыганда якынча ясый башлаган идем. Ondan берәр ел элек ниндидер бер яңалык кертәсем килде авылга инде. Шуннан уйладым да роллар ясап карарга булдым мин. Һәм дөрес уйлаганмын. Кемнәр ала? Ала бөтен кеше. Яшьләр дә, әбиләре оныкларын сыйларга бөтен кеше ала. Чөнки саба бит инде бик якын димәс идем. Бары якын да, тәмле дә дип алалар инде. Тортлар. Тортларны бөтен җиргә дә доставка ясыйбыз. Китереп тә бирәбез, собага да, Казанга да. Аллага шөкер. Заказлар күп. Кайсысын яратыбрак алалар? Дөресен әйткәндә, атна ортасында күбрәк роллар инде. Атна ахырында икесендә күп сорыйлар, ләкин тортларга күбрәк вакыт бүлеп бирергә кирәк була инде, чөнки тортларны алдан заказ биреп куйгач, роллар бит инде алар көнендә заказ бирәсең, ясап бирәсең, алар атна ортасында күбрәк, атна ахырында инде күбрәк тортларга өстенлек бирәм. Менә хәзер бит инде инфопродукт сату бик актуаль. Синең дә уеңда юкмы берәр инде курс ясап сату шул роллар буенча, тортлар буенча? Менә бүгенге көндә уйлыйбыз инде. Мастер-класслар ясыйсыбыз килә, роллар буенча, Алла бирсә. Бу онлайн мастер-класс булачакмы яисә килеп ясап, үзләре тотып карап, шулай ясап карыйсыз. Авылда спрос бар инде димәгәйме? Яшьләр кызыксына, менә мәктәптә укучы балалар инде, аларның да өйрәнәсе килә, үсәселәре килә. Мин каршы килмим. Син курыкмыйсыңмы үзеңнең клиентларыңны шулай югалтырга? Юк, барыбер мин аны әйтәм, инде һәр кешенең үз клиенты. Ничә кеше ясаса да инде барыбер үз кешенең үз клиенты табыла, барыбер яраткан кеше килә. Рәхмәт. Бу шундый җайлы һәм җиңел рецепт. Моны тизрәк куып карыйсы килә һәм шундый матур чыга. Бу нинди чизкейк дип атала? Бу чизкейк үзем уйлап чыгарган. Шуннан. Сгущенка белән.
Классический чизкейк кайны сгущенка белән. Без авыз итәбездер бит. Әлбәттә. Ошондой тәмле, ошондой нежный. Кулларың алтын икән әле. Рәхмәт. Пока. Без Шыңар авылының мәдәният йортында хәзер авылның талантлы шәхесе Рифат Сафин белән танышачакбыз. Исәмсез дуслар, инде үзем белән нәрсә сөйләп китим, инде Шыңар авыл җирлегендә хәзерге вакытта турып ятам. Инде 24 яшь, инде декабрьдә Алла бирсә 25 тулачак. Әйткәнемчә, инде күп кенә сорайлар теге өйләнмәгән. Шуны әйтеп куйым әле. Бу бик мөһим. Әйе. Шыңар авылында яшим, Сабага йөреп эшлим, инде Оцинг Саба дигән заводта. Инде үземнең тормышымны ижадсыз күз алдыма китерә алмыйм, нәрсә буенча әйтәм, шуңа күрә теге кичкенә чактан ук җырлыйм, биим, инде ул минемчә әнидән килгәндер, минем әнидә монда авылда садикта музыка руководителе булып эшли, шуңа күрә бәлки шуннан да килгәндер инде. Җырлыйбыз, биибез, инде менә әле яңарак кына Сабада Тулкын дип атала торган бию коллективына да чакырдылар. Инде шунда биеп ятабыз әкренге, бийне дә онытмыйбыз. Иҗат ул минем өчен чыннан да зур роль уйный торган әйбер, чөнки теге биючеләр әйтә бит инде, әйтелмәгән сүзләрне бию аша җиткерәбез дип. Җырчылар инде минемчә җыр аша җиткерәдер барлык ичендәге булган әйберләрне. Шуңа күрә музыканы яраткан аркасында инде музыкальный төркем группада түзүдүк. Шуңа күрә туйлар, юбилейларда алып барып йөрибез дип әйтәсем килә. Инде булганса хобби шикелле генә дип әйтәм инде. Кайларга барасыз төркемегез белән? Төркем белән кая чакыралар, шунда барабыз инде, дөресен генә әйтмешли. Иң ерак җир төркем белән барган ул инде Актаныш районы. Бик узак бардык, барып җиткәнче арып беттек дигәндәй. Әйтәле, бу менә син әйттең, заводта эшлим дидең, әйме һәм иҗат белән шөгыльләнәм дидең. Бу икесе капма-каршы һөнәрләр кебек. Ни өчен син мәсәлән мәдәният өлкәсендә генә эшләмисең? Дөресен генә әйтмешли, ул теге акча ягы да әйбәт булсын өчен диеп инде. Чөнки иҗатка җырлар язарга, әйберләр команданы тотырга инде аппаратураларга һәр вакытта акча кирәк. Шуның өчен инде һәрберсен совмещать итәргә тырышабыз. Ул завод аның өчен генә дип тә әйтергә дөрес булмас. Ул яңа опыт, яңа кешеләр белән танышу, тәҗрибәе. Шуңа күрә заводта да эшлим дип әйтәсе кала инде. Менә син бит әле теге Казанда укып, авылга күчнеп кайткан кеше генә түгел, син әле Казанда торып алганда кеше. Менә авыл белән шәһәр арасында нинди аерма бар? Кайсы тискәре уңай якларын бәлки әйтеп китерсең? Шәһәрдә возможностьлар күбрәк дип әйтәсе килә инде. Шәһәрдә менә мин 3 елдан артык тордым, яшәдем, эшләдем дигәндәй. Инде мин уйладым да, әйтәм, кая әле кеше бит авылда да тора, авылда да торып карыйм, эшләп карыйм икән, ничек икән ул дип авылга кайтылды. Инде шәһәр белән авылның аермачылыгы тыныч авылда, рәхәт, саф һава, шәһәрдә бит инде анда ыгы-зыгы дигәндәй, шуңа күрә теге авылда, авыл белән шәһәрне чагыштырганда җи белән күк аермасы инде. Шуңа күрә теге авылда тыныч, шәһәрдә инде анда ыгы-зыгы, анда бердә тик торып булмый, хәзер нәкел нәрсәдер эшлисе килә, кайдыр барасы килә. Авылда инде рәхәтләнеп күңел белән ял була. Яшь кешенең бит әле күңелдә ачасы килә. Авылда ничегрәк бу өлкә? Аллага шөкер, менә клубыбыз гөрләп эшләп тора. Шимбә көннәрне инде рәхәтләнеп теге дискәтүкләрдә оештырабыз дип әйтик инде. Бию түгәрәкләре эшләп тора. Әле мин бит клуб, монда клубта балетмейстер булып та эшләгән идем авылга кайткан вакытта. Инде ул балаларны өйрәтү, менә ул балаларга
урамга чыгып, біраз гына көңіл ашу үшін бик әйбәт менә клубта. Инде авылда біраз гына берән салмый икән, ерак түгел, 100 генә километр, Киттең шәһәргә, біраз гына ял итеп театрларга, концертларга барып кайттым. Рифат, менә авылдан бәлки авылда торырга куркучы яшьләр бардыр, аларга нинди киңәш бирә алыр идең? Авылга кайтырга курыкмаска, авылны без күтәрмәсәк, кем күтәрә, яшьләр күтәрмәсә, шулай бит инде. Авыл тормышыннан курыкмаса кирәк, иң мөһиме. Менә син яшь кеше буларак тагын шуны сорыйсы килә. Кызлар белән очрашып йөргәндә, кызларның авылга кайтырга теләге бармы? Менә бу сиңа мөһимме? Яисә сөйгән ярың Казанга китәбез дисә, шәһәргә китәбез дисә, син китәргә әзерме? Бик авыр сорау. Ул бит инде район авыл җирендәге калган кыз белән сөйләшсәң, мәсәлән, эш итәргән инде ул бит инде Казанга киттек димәячәк, үзеңнән тора дип әйтәм. Казанда яшьтән кыз белән сөйләшеп йөрсәң, инде ул Казанга китәргә сораячак инде, әлбәттә, шуңа күрә теге үзең карап бетерәсең инде, кайсы кыз белән сөйләшергә, шуны гына әйтәсе кала. Biz bit Саба районы, дусқа түгел душманға да теләмим айрылуны. Дусқа түгел душманға да теләмим айрылуны. Авыл үзенең кешеләре белән гашык итә. Бүген без моңа шыңар яшьләре мисалында инандык. Алар ачык йөзле, җыр телле, киң күңелле, җырмынга гашыклар. Авылдагы бер генә бәйрәмдә алардан башка узмый. Мин авылда калам тапшыруы ахырына якынлаша. Ләкин безнең саубуллашасыбыз килми. Шуңа күрә очрашканчыга кадәр дибез. Пока-пока.